Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районында Зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рәмзия Дамир кызы Куликовага юллыйбыз. Бүген 10 апрель көнне аңа 35 яшь тула. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Раил, балалары Гүзәл, Ләйсән, әтисе Дамир, энесе Равил үз гаиләсе белән кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның җылы теләкләренә барча туганнары, дуслары һәм хезмәттәшләре дә бик теләп кушылалар. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар. Һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза, ә без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөючән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү уят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным, һәм мин яратам сине моның өчен. 15 ел бергә, тормыш сукмагы буйлап атлап килү дәверендә һәр иртәне мин бәхетле булып каршылыйм. Аккүл санаториенда шәфкать туташы булып эшләп, син авыру балаларны җылы йөрәгең, наз тулы күңелең белән генә дәвалый аласың. Газиз әнкәебез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алды көннәрдә дә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Без сине бик нык яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмен хатыным Газиз әнкәй. Шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелкәй. Күзләреннән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмендә моңсулыкка әйдә җаным, тулмыйк. Барсы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Кадерле кызым, дустыбыз, хезмәттәшебез Рәмзия. Син безнең өчен бик якын һәм кадерле кешебез. Шуңа күрә бүген без үзебезгә нәрсә теләсәк, сиңа да шундый теләкләрне телибез. Иң әһәмиятлесе саулык, сәламәтлек. Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык өстәлсен. Балаларыгыз сезне тик куандырып яшәсеннәр. Бар эшләрендә дә уңышлар телибез. Без шундый дуска тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел синең кәефең күтәренке. Гомердә шәке сүз әйтеп күңел рәнҗетмисең. Әле ярый безгә шундый дуслар насыйп булган. Һәр кем килә җиргә бәхет өчен. Эзли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларың. Яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын. Бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине өзелеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Хөрмәтле Рәмзия Дамировна, юбилеегыз мубарак булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sin in kaderlem birden birem sin minen milergena bula gitin tuğan günün asinen şarlarımdan in moğlasan tağlarımdan in nurlasan Күңелемнең баржаласан Бүләк итәрмен барасан Жырларымның иң моңласан Таңларымның иң нурласан Бүләк итәрмен барасан Йолдызлы иң зур галәменә Шәшәк аткан бар гөлөнә Әллә бүләк итәргәме Бу тантаналы көнне Жырларымның иң моңласан Таңларымның иң нурласан Күңелемнең марҗаласан
Бүләк итәрмен барасын, жырларымның иң мұңлысын, таңларымның иң нұрлысын, бүләк итәрмен барасын. Seni tuğan gün bilen, senin bayram, benim bayram, gül şulay bulsa iken, jırlarımның iң мұңлысын, таңларымның iң нұрлысын, көңілімнің бар жылысын, бүләк итәрмен барасын, jırlarımның iң мұңлысын, tаңларымның иң нұрлысын, бүләк итәрмен барысын. Jırlarımның иң мұңлысын, tаңларымның иң нұрлысын, көңілімнің бар жылысын, бүләк итәрмен